Эфирден алықлар вақты студияда Олсын Нұриева исәнмісіз. Бүгінгі шарылышының түп темалары. Сұраулар көп, жауаплар жоқ. Гүфиятулин урамындағы көп фатирлы йұрт халқы ярдәм іздейм. Трубалар бүтінсі иске, ул трубаларны алыштырмайлар яңаға бір қошанда, неше ел инде. Хаман заплатка куялар. Сабыйлар ғымыры біздің қолларда. Балалар поликлиникасында кинет өлім синдрому турында лекция өтті. Просто может случиться асфиксия, задохнуться от того, что кроватка загромождена посторонними предметами. Тату сыйнып сірдері. Қолабызда Республика Ата-аналар комитетлары бейгісінің муниципаль этабы узды. Үз кулларыбыз белән эшләдек иҗади проектлар. Шулар арасында менә шундый китабыбыз да бар, чөнки быел безнең елыбыз Год защитника Отечества дип билгеләнгән. Гүфиятулин урамындағы 5 қатлы йорт янындағы күгәрек исе жерлі халыққа тынышлап ешерге ирек бирми. Бинаның подвалына отна сайын диярлік канализация һәм башка сулар ага. Биредә яшәүчеләрнең сүзләренә караганда, ярты гасырлык тарихы булган йортның җылылык һәм су системаларына капиталь ремонтка инде 20 елдан артык. Бүген кешеләргә проблеманың нинди шишелешен тәкъдим итүләрен безнең төшерү төркемендә белде. Шушындай су ағымнары Гүфиятулин урамындағы 3-нче йортта еш қонақ. Ремонтлаганнан соң бер никадәр вакыт узгач, су һәм җылылык белән тәмин итү системасы яңадан берәр җирдән агыза башлый. Белгечләр проблеманы хәл итәләр, махсус комытлар куялар. Әмма аларның ремонтлап йөрү аралыкларында подвалда яңадан берәр җирдән труба тишелеп, су баса башлый. Трубалар бүтінсі иске, ул трубаларны алыштырмайлар яңаға бір қошанда, неше ел инде. Хаман заплатка куялар. Ул заплатка қайда ши қоғалар, қайда шушының хәтлігіне хамут куялар. Ул хамут патнапорым шығып ұша, опять подвал заливает. Түрлі трубалар тишелүдән кала, подвалга канализация сулары да агып төшә. Кыюлар тыгылып тула да, барлык сулары кире подвалга керә. Когда колодцы полные, вода дальше не уходит, и труба поднимается с колодцев, поступает к нам обратно в подвал. Никого виноватыми не делаем. И слесаря у нас нормальные бегают туда-сюда, просто все осталось это бесконтрольно. Шулай ук шушы көннәрдә йортның подвалын гадәттән тыш хәлләр булган очракта ышыклану урыны итеп билгеләйләр. Халык башта аны тәртипкә китерергә кирәктер бит. Ул юеш шлем өстеннән йөреп тә булмый дип гаҗәпләнә. Гадәттән тыш хәл килеп чыкса, кешеләргә һәр адымны уйлап яман исле лабиринтны җиңәргә туры киләчәк. Гөлгенә Красильникова бу йортта 30 елдан артык яши. Бу юеш һәм исле тарихтан инде берничә ел интегәбез ди. Шушы заявлениялар менә безнең кипәле бу, монда бүтенсе дә түгел. Язабыз, тегендә язабыз, монда язабыз. Безне тыңлаучы да юк, караучы да юк. Һаман үзебезне гаеплиләр, сезнең дом үзегез заливаете канализация диләр. Сезнең неплательщиклар күп диләр, нидә ул миңа кажется, неплательщиклар һәрбер домда да бар, безнең домда гына түгел. Неблагополучные семьялар бүтән домнарда да бар. Без бит гаепле түгел, кем түләмәгән өчен. Йорт өчен җаваплы Алсу идарәче компания яшәүчеләргә Әлмәт җылылык шелтәрләренә һәм водоканалга мөрәҗәгать итәргә киңәш итә. Үзләре дә аларга трубаларны алыштыру буенча берничә тапкыр гариза яздык диләр. 2 февральдә кыюларны чистарту өчен идарәче компания водоканалга заявка калдырган, ләкин атна дәвамында аларны беркем дә һаман чистартмаган. Үсеш департаментында трубаларны алмаштыру өчен халык мөрәҗәгате генә җитми, экспертлар бәяләмәсе кирәк диләр. Шуннан соң кем гаепле һәм нәрсә эшләргә икәне аңлашылачак. Шулай ук агымдагы ремонт матдәсе буенча идарәче компания трубаларны өлешчә алыштыра ала дип тә өстәделәр. Дәүләт хезмәтләре кушымтасында машина йөртү чатлары барлыкка килде. Автомобиль чыгу юлын япкан, аның тәрәзәсе ачык яки фарлары кабызылган булса, хәзер аның турында хуҗасына белдертергә мөмкин. Бүтән аралашу аноним. Әмма җибәрүченең хәбәрендә аның урыны билгеләнәчәк.
Хәбәрне дәүләт хезмәтләреннән теләсә кайсы кулланучы җибәрә ала. Моның өчен машинаның номерын белүдә җитә. Ул адресатка барып җитсен өчен аның порталдагы шәхси кабинетында автомобиль турында мәгълүматлар күрсәтелергә тиеш. Сервис юл ситуациясенә кагылышлы шикләнгән хәбәрләр җыелмасын тәкъдим итә. Автомобиль юлны шикләгән очракта, эвакуацияләгән, сигнализация эшләгән, фарлар кабынып калган чакта, шулай ук тәрәзә ачык калса яки тәгәрмәч төшерелгән вакытында. Хәбәр алу өчен дәүләт хезмәтләрендә авто турындагы мәгълүматларны яңартырга киңәш ителә. Татарстанда кинәт үлем синдромы сәбәпле сабыйларның үлүе күзәтелә. Бу синдром белгечләр тарафыннан 1 яшькә җитмәгән сабыйның көтелмәгән үлеме буларак билгеләнә. Узган ел Әлмәттә ата-аналарның ваемсызлыгы аркасында 2 фаҗигале вакыйга булган. Шуңа бәйле рәвештә балалар поликлиникасында атнага 2 тапкыр әлеге темага лекцияләр үткәрелә. Әниләр катнашында узган чираттагысын безнең төшерү төркемендә тыңлап кайтты. Белгечләр баланың кинәт үлеменә китерә торган сәбәпләр арасында яңа туган баланың һәм аның анасының яшәү көнкүреш шартларының туры килмәвен аерым күрсәтәләр. Ата-аналарның игътибарсызлыгы бу синдромның төп сәбәпләренең берсе буларак карала. Бу исә сабый баланы карау кагыйдәләрен белмәү яки тиешлечә карарга теләмәү нәтиҗәсе. Шулай ук ата-аналарның начар гадәтләре, тәмәке тарту, спиртлы эчемлекләргә яки психотроп мәддәләргә бәйлелек еш кына сабыйларның үлеменә китерә. Очень важный момент тоже, который бы хотела сказать. Многие родители сейчас обвешивают кровать. Это очень модно, да, вот, наверное, мода. Күп ата-аналар хәзер бала йоклый торган урынга мендәрләр, уенчыклар куялар. Шулай итеп үзләренчә бала йоклаган урынны бизәргә телиләр. Шуның белән алар саф һаваның керүен бозалар. Сабый беренче көннәрендә кулларын хәрәкәтләндереп, очраклы рәвештә одеял уенчыкны үзенә тартырга мөмкин. Һәм шуның белән һава сулый алмау сәбәпле бала үлә. Случайно может набросить на себя либо одеяло, либо ту же самую игрушку, и тем самым просто может случиться асфиксия, задохнуться от того, что вот кроватка загромождена посторонними предметами. Балалар поликлиникасында бу темага лекциялар сишәмбе һәм пәнҗешәмбе үтә. Бу көннәр очраклыгына билгеләнмәгән. Атнаның шул вакытында әниләр 1 айлык балаларын белгечләргә күрсәтер өчен поликлиникага килгәч лекцияне тыңлый алалар. Данные лекции очень важны, так как встречается в городе и... Бу лекциялар безгә бик кирәк. Сабыйлар үлеме бик еш очрый бит. Беренче тапкыр әни булышларда аның турында хәбәрдар булмаска мөмкин. Әни генә түгел, әтиләр дә баланы ничек дөрес тәрбияләргә икәнен безнең заманда һәркем белергә тиеш. Әмма бу лекциялар безгә бала тугач үзебезне ничек тотарга икәнлеге турында мәгълүмат бирә. В данном случае данная лекция как раз-таки очень информирует родителей о том, как себя правильно вести после рождения ребенка. Я считаю, что это важно повторять всегда и, конечно же, придерживаться всех. Не то, что придерживаться, а обязательно соблюдать все эти правила. Алсу Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңалкар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Тату сыйныф серләре Республика ата-аналар комитетлары бәйгесенең муниципаль этабы узды. Анда шәһәребезнең 7 коллективы катнашты. Бәйге мәктәп укучылары, аларның ата-аналары, сыйныф җитәкчеләре катнашында узды. Муниципаль этап нәтиҗәләре буенча 2 коллектив зона этабына узды. Бу 10-нчы лицейның һәм Адымнар Әлмәт гимназиясенең ата-аналар комитетлары. Коллективларның берсендә безнең төшерү төркемендә кунакта булып кайтты. Ата-аналар комитетлары арасында республика бәйгесенең муниципаль этабы 4 сынаудан тора. Безнең күңелле дус сыйныф темасы астында үз сыйныфыңны иҗади яктан тәкъдим итәргә кирәк иде. Конкурсның чираттагы этабы ватанны саклаучылар елына багышланган номер күрсәтү. Бердәм тәрбия мөхитендә ата-аналар, балалар, сыйныф җитәкчесе һәм тәрбия буенча киңәшче бердәм проект тәкъдим иттеләр. Соңгы сынау дус сыйныф серләре күргәзмәсе иде. Адымнар гимназиясенең ата-аналар комитеты вәкилләренә бәйгегә әзерләнү өчен 3 ай вакыт кирәк булган. Үз кулларыбыз белән эшләдек иҗади проектлар. Шулар арасында менә шундый китабыбыз да бар, чөнки быел безнең елыбыз Год защитника Отечества дип билгеләнгән.
Һәм шул уңайдан без класс белән менә шундый проект эше әзерләдек. Бу китап безнең балаларыбызның Бөек Ватан сугышында катнашкан бабаларының фотографиялары, истәлекләре, хикәяләре белән тупланган зур эш. Бәйге өчен оештырылган күргәзмә хәзер Адымнар гимназиясенең бер почмагын бизәп тора. Ул фотоальбом, дивар газетлары, плакатлар, уртак иҗади проектлар сыйныф портфолиосын үз эченә ала. Күргәзмә төрле һәм мәгълүмати. Араларында сыйныф укучыларының стенды, фотокуб та бар. Шулай ук Ватанны саклаучылар елына багышланган стендты да үз эченә алган күргәзмә бу. Бу безнең класс белән бергә эшләгән эшебез. Гимназияның 3D макеты була инде. Әлеге уку йорты күп телле гимназия буларак, укучылар шушы конкурс кысаларында әлеге курчакларны әзерләгәннәр. Монда татар халык киемнәреннән курчаклар, урыс халык киемнәре һәм инглиз. Бу инде бу гимназияның күп телле булуы икәнен күрсәтеп тора. Укучыларның, ата-аналарның һәм педагогларның күп көчләре, идеяләре тупланган уртак эш бу. Аларны уртак бәйгене җиңеп чыгу максаты берләштерде. Бу бәйгедә миңа иң ошаган нәрсә ул сыйныфның бер гаилә булуы. Әзерләгән вакытта без бик якын айдык, һәрбер укучы белән дуслаштык. Мы поняли каждого человека насквозь. Бәйгенең зона этабы 28 февральдә Әлмәттә узачак. Анда безнең шәһәрне 2 коллектив тәкъдим итәчәк. Алса Ахмаджанова, Александр Исаков, Яңгыр вакыты Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәт районында мәктәпне тәмамлаучылар өчен уку елы тәмамлануга багышланган тантаналы чаралар уздыру даталары билгеләнде. Чыгарылыш сыйныф укучылары өчен соңгы кыңгырау 24 майда булачак. Гомум шәһәр чыгарылыш кичәсе 28 июньдә узачак. 2025 елда Әлмәт мәктәбен 857 11 сыйныф укучысы тәмамлаячак. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Быел Рамазан ае 28 февральдә кояш баегач башлана. Моңа бәйле рәвештә Татарстан Диние нәзарәтенең Гөләмәләр шурасы һәм Казыйлар шурасы тарафыннан фитр садакасы, фидия һәм нисап күләме буенча карарлар кабул ителде. Фитр садакасын түләү өчен нисап күләме 57 мең сум, зәкат чыгару өчен нисап күләме 720 мең сум билгеләнде. Фитр садакасының аз күләме 200 сум, зәкат чыгарлык байлыгы булган кешеләргә 1100 сум. Моннан тыш сәламәтлеккә бәйле рәвештә ураза тоту мөмкинлегенә ия булмаган һәм аны башка вакытта да каза кылып үти алмаучылар өчен тотылмый калган һәр көн өчен 400 сум күләмендә фидия билгеләнде. Искәртеп үтик, фитр садакасының күләме хөрмә, арпа, бодай һәм йөзем кебек азык-төлек продуктларының уртача бәясеннән чыгып исәпләнә. Рамазан уразасы 1 марттан тотыла башлый. Беренче тәравих намазы 28 февральдә ястү намазыннан соң укыла. Быел ураза 29 көн тотыла. Уразаның соңгы көне 29 мартта. Әлмәттә кыска метражлы киноның халыкара фестивале узды. Шәһәр халкы һәм кунаклары өчен 2024 ел киносының иң яхшы проектларын һәм шулай ук Әлмәттәге анимация мәктәбе кеше белән иҗат ителгән Су анасы һәм Юха мультфильмының премьерасы тәкъдим ителде. Чараны безнең төшерү төркеме дә игътибарсыз калдырмады. Сегодня мне будет сниться рыба. Слушай. Фестивальнең киң программасы 5 блокка бүленгән. Төрле яшь категориясендәге тамашачы үзе теләгән фильмнарны сайлый ала иде. Фестиваль кысаларында Су анасы һәм Юха премьерасы да узды. Такова доля рыбака, сынок. Бу мультфильм 2 телдә чыгачак, татар телендә һәм урыс телендә. Без анарга хәзер прокат удостоверениесе әзерлибез һәм ул фонд кино программасына блокына керәчәк. Чыккан анимация фильмы белән без бик тә канәгать. Мультфильмның төп рольләрендә балыкчы Муса һәм аның улы Каюм. Хатынын югалтқаннан соң әтисе белән улы тыйнак, әмма тату тормыш алып баралар. Барысы да Муса елгадан тасмалы серле алтын таракны тартып алгач үзгәрә. Шул вакытта аларның тормышында Юха барлыкка килә һәм аларның маҗаралары башлана. Премьера кешене тышкы кыяфәте буенча түгел, ә аның гамәлләренә карап, аның турында фикерләргә өйрәтә. Для нас это прекрасная возможность была пройти некоторый процесс
Безнең өчен бу укучылар белән бергә мультфильм иҗат итү процессын узу өчен менә дигән мөмкинлек булды. Без бөтен көчебезне куеп тырыштык. Минем әлеге мультфильмны булдыруда катнашкан барлык укучыларга да рәхмәт белдерәсем килә. Бу чынлыкта бик зур һәм катлаулы эш. Сез хәзер бары 12 минутлык иҗат күрәсез, ә безнең өчен бу берничә айлык эш. То есть это колоссальная работа на самом деле. Вы сейчас увидите работу, которая там 12 минут все. Для нас это несколько месяцев работы. Елена Якубова премьерага улы белән килә. Аның яшьтәшләренең иҗат күрсәтәсем килде ди. Цель, которая была, когда я сюда пришла, это... Бирегә килгәндә мин иң беренче чиратта улыма аның яшьтәшләренең нинди мультфильмнар ясаганнарын күрсәтергә теләдем. Шулай ук Әлмәт кешеләре ясаган эш кызык иде. Дөресен әйткәндә, су анасын шушындый тарихта күрү үзенчәлекле булды. Миңа ошады. Впервые такое прочтение про Суанасе, как бы это вообще что-то новое, необычное. Ну, мультик добрый получается. Этим же утром Каюма ждал сюрприз. Су анасы һәм Юха мультфильмын шәһәр халкы һәм кунаклары җәй көне анимацион фестиваль кысаларында карый алачак. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының туры трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә кереп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбызда рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Һәм тагын бер мөһим мәгълүмат. Хәзер сез үзегездә яңалык, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннардагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Әгәр дә сезнең яңалык безнең чыгарылышларда кулланылса, сез гарантияле бүләккә лаек булачаксыз. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге чыгарылышта шулар иде. Мин Алсу Нуриева һәм Динара Гайнетдинова сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.